Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин вассалату вассаламу аля расулиһи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Галәмнәрнең Раббысы вә тәрбиячесе булган Аллаһу Субханаһу ва Тәгаләгә барча сәламнәребез, барча мактауларыбыз, барча шөкраннарыбыз булса иде. Һәм инде шушы галәмнәргә рәхим итеп җибәрелгән көндәребез пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вәссәламгә дә безләрнең йөрәкләребез түребездән чыккан салават шәрифләре булса иде. Һәм инде шуның соңында ошбу таңның иртәсеннән торып, гөселләнеп, пакьланып, тәһарәтләнеп, инде чиста пакь киемнәрен киеп, инде юлда килгәндә тәкъбирләрен әйтеп, ошбу Аллаһының йортына, сәҗдә урынына, мәчетенә, иллә мәгәр шушы гает намазына дип килгән газиз кардәшләрем, сезләрне Исламның иң күркәм сәламе белән сәламләп, Сәламегаләйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ дип, Аллаһның бөек сәламе, рәхмәте вә бәрәкәте барчаларыбызга булса иде. Инде, газиз кардәшләрем, сезләрне инде мөхтәсибәт исеменнән, шушы Нури-Ихлас мәчете мәхәлләсе исеменнән, шәхсән үз исеменнән, шулай ук шәһәр башлыгы, шәһәр мэры Аяз Гамбәр улы исеменнән, әлхәмдүлилләһ, безнең белән монда, шулай ук УВД начальнигы Галиәкбәр улы Дамир улы Закиров та монда, әлхәмдүлилләһ. Алар исеменнән сезләрне шулай ук барчагызны да тәбрик итәм. Ошбу Гайд әл-Әдха Корбан бәйрәменә ирешүегез белән. Аллаһу Сүбхәнә Тәгалә ошбу бәйрәмнәребезне мөбарәк кылса иде. Безләргә, барчаларыбызга, якыннарыбызга, туганнарыбызга, балаларыбызга, хәләл итекләребезгә Аллаһу Сүбхәнә вә Тәгалә исәнлек вә иминлекне насыйп итәр. Вә афәтләрдән вә бәладән имин кылып, калган гомерләребезне дә шуның хак юлында, Ислам динендә булып, Раббымызның кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыелып яшәүче яшәргә насыйплар да әйләсә иде. Инде Раббым безләрдән, шушында җыелган һәрберебездән дога өмет иткән кардәшләребез, якыннарыбыз, әти-әни, әби-бабаларыбыз бар, аларны да шушы бәйрәм көннәрендә Аллаһу Сүбхәнә Тәгалә рухларын шат кылса иде. Әлхәмдүлилләһ, газиз кардәшләрем, сезнең белән янәдән тагын бер мөбарәк бәйрәмебезгә, шушы Корбан бәйрәменә ирештек. Аллаһ Тәгалә мөбарәк кылсын. Инде Аллаһ Сүбхәнә Тәгалә дә шушы мул итеп корбаннар чалып, инде үзенең рәхмәтенә ирешергә, гөнаһларыбыздан пакьларга Аллаһ Сүбхәнә Тәгалә насыйплар да әйләсә иде. Корбан дигән сүзне инде күпләребез белә, җәмәгать, ул корбан дигән сүз якынаю, якын булу дигән сүзне аңлата, гарәп телендә шулай дип безгә тәрҗемә кылганда. Якынаю кемгә якынаю? Әлбәттә, Аллаһка. Яки Аллаһка якын булу, Аллаһка якынаю. Әмма инде без шуны да беләбез, корбан түгел Аллаһка якынайта торган. Корбан чалу түгел, Яки корбанның ите түгел, корбан үзе түгел, әмма Аллаһка нәрсә якынайта? Аллаһка якынайта безнең ихласлык, безнең тәкъва. Аллаһының әмерен үтәү белән, Аллаһының ризалыгын өмет итү безне Аллаһка якынайта торган гамәл. Әйе, шулай ук Илебез әйтә, Аллаһ Тәгалә насыйп иткән зур гыйбадәт, әйе, Раббыбыз биргән сансыз нигъмәтләре өчен рәхмәтебезне белдереп, буйсынуыбызны күрсәтәбез шушы бәйрәмдә. Аллаһка буйсынуны, Аллаһка бирелгәнлекне күрсәтәбез. Чөнки Аллаһу Сүбхәнәһү вә Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтте, Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим, бисмиллаһир рахманир рахим, Фәсалли ли раббика ванхар, Раббың өчен намаз укы һәм корбан чал, диде Аллаһ Тәгалә. Намаз укы һәм корбан чал дип Аллаһ Сүбхәнә Тәгалә безнең исебезгә төшерә, безләргә боера. Бу Аллаһының боерыгы. Шуңа күрә дә мөселманнар да Аллаһ кушкан намазны укыйлар һәм инде Аллаһ Тәгалә кушкан корбаннарны чалалар. Әлбәттә инде корбан чалуның асыл мәгънәсе, корбанга китерелгән хайванда түгел, без аны әйттек шулай бит. Хайванда түгел, аның исендә дә түгел. Ә Аллаһка күндәм, күндәм, Аллаһка бирелгәнлек, әйе, күндәмлек күрсәтү, тәкъвалык һәм диндарлык чагыла. Шуңа күрә дә Аллаһ Субхана Тәгалә дә Коръәни Кәримдә әйтә, Бисмиллаһир Рахманир Рахим, Лә яналлаһу лухумуха ва ла димауха, валакин яналухут тәкъва минкум. Кәзаликә сәххараһа ләкүм литукәббируллаһа галә мә һәдәкүм вә бәшширил мухсинин. Нәрсә дип әйтә Аллаһ Сүбхәнә Тәгалә? Чалган корбаннарыгызның итләре дә, каннары да Аллаһка ирешмәс. Безнең яңа гына әйттек, шулай. Ләкин менә Аллаһ Тәгалә үзе исегезгә төшерә. Ләкин сезнең сездән Аллаһка тәкъвалык һәм изге гамәлләрегез ирешү. Әйе, корбаннарыгызны чалабыз, әмма Аллаһка кирәк түгел аның каны да, ите дә. Аллаһ Тәгалә бер нәрсәгә дә мохтаҗ түгел. Безнең намаз укуыбызга да мохтаҗ түгел, ураза тотуыбызга да мохтаҗ түгел, корбаныбызга да мохтаҗ түгел. Без мохтаҗ барысына да. Безгә Аллаһ Тәгалә боерды. Әмма мохтаҗ түгел Аллаһ Тәгалә. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә әйтә, кирәк түгел ди. Сезнең чалган корбаннарыгыз ите дә, каны да кирәк түгел. Кирәк нәрсә ди? Сезнең ихласлыгыз, сезнең тәкъвалыгыз, сезнең минем әмерне үтәү, минем ризалыгымны алу. Әйе, корбан, корбан чалган кеше Аллаһының рәхмәтен өмет итә. Шуңа күрә без дә корбанны чалганда Аллаһының ризалыгын, Аллаһының рәхмәтен өмет итәбез. Шушы ният булса, бу корбан дөрес була. Әгәр дә юк икән, ул дөрес булмый. Чөнки бүгенгә сикереп сатучы кешеләр бар. Әйе, ниндидер Корбан бәйрәме көндә ит, ит кирәк, ит ясау. Ит булдыру. Яки корбан итен изге күрү. Юк анда изгелек. Изгелек безнең гамәлебездә, ихласлыгыбызда. Әгәр дә Аллаһы ризалыгы булмады икән, ул корбан корбаннан китми. Әллә башка төрле ният булды икән, ниндидер башка ният булды икән, ул вакытта инде ул корбан булмый, гади бер ит кенә була чалган малыбыз. Елда корбан чалу Аллаһ Тәгалә әмеренә буйсыну һәм гыйбадәт хакына бер милкеңне корбан итәргә әзер булу. Ә әгәр дә безнең мөмкинлегебез бар икән, без ел да корбан чалабыз. Һәм инде бу, әлбәттә, Аллаһының әмеренә буйсыну һәм бер гыйбадәт. Гыйбадәт хакына үзеңнең малыңнан өлеш чыгару. Аллаһ Тәгалә кушкан. Өлеш чыгару. Үзеңнең яраткан малыңнан өлеш чыгару. Шуңа күрә дә кеше ниндидер мөмкинчелекләргә ия икән, димәк, аларны үз байлыгыңны арттыру өчен генә түгел, ниндидер байлыгың бар, аның өстенә арттыру гына түгел, Аллаһ Тәгалә кушкан урыннарга, изге максатларга да кулланырга Аллаһ Тәгалә боера. Аллаһ Тәгалә бай кешеләргә мохтаҗ һәм фәкыйрьләрне кайгыртырга боера. Бар кешеләрне яхшы мөнәсәбәттә булырга Аллаһ Тәгалә чакыра. Һәм инде шуңа күрә дә Аллаһу Сүбхәнә Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, Бисмиллаһир Рахманир Рахим, Вәгъбудуллаһа вә ла тушрику бихи шәйъә, вә бил валидәйни хисәнән вә зил курба вә ла ятама вәл мәсакина вә ла җари зил курба вә ла җарил җунуби вә сахиб вә җари вә сахиб вә ла җанби вә бнис сәбили вә ма мәләкәт әйманукум Инналлаһа юхиббу мин кәнә мухталан фәхура. Аллаһ Тәгалә әйтә, Аллаһның үзенә генә ихлас гыйбадәт кылыгыз. Аңа һичкемне, һич нәрсәне тиңдәш кылмагыз. Әйе, без беләбез, Лә иләһ иллаллаһ, Аллаһтан башка иләһ юк. Юк башка иләһ. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә ихлас белән миңа гыйбадәт кылыгыз, миңа ширек китермәгән һәм беркемне дә, бернәрсәне дә тиңдәш кылмаган рәвештә. Шуңа күрә без дә әйтәбез, Аллаһтан башка иләһ юк, аның тиңдәше юк, аңа якын бер нәрсә дә юк. Аллаһ Тәгалә галәмнәрне бар итүче, җирне бар итүче һәм галәмдә һәм җирдә булган һәрбер нәрсәне Аллаһ Тәгалә бар итүче. Шуңа күрә без Аллаһ кына, Аңа гына гыйбадәт кылабыз. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, Миңа гына гыйбадәт кылыгыз, дип. Һәм инде аннан соң, ди, ата-аналарыгызга изгелек кылыгыз, дип Аллаһ Тәгалә әйтә. Әти-әниләрегез дөньяга килү килүгә сәбәпче булды. Безләрне тәрбияләп, үстереп, иң авыр вакытларда карадылар. Һәм инде вакыт җиткәч, әлбәттә, без аларны карарга тиеш. Шулай алышына. Башта әтине сине карый, аннан соң инде вакыты җиткәннән соң, алар зәгыйфьләнгәннән соң, инде алар бутала башлаганнан соң, инде аларның көчләре беткәннән соң, без аларны карарга тиеш. Шуңа күрә дә Аллаһ Сүбхәнә Тәгалә Коръәни Кәримдә исебезгә төшереп әйтә, хәтта аларга, алар сезне борчыган вакытта уф та дип әйтмәгез дип Аллаһ Тәгалә әйтә. Шундый йомшак сүз белән, уф дигән сүзне әйтмәгез дип, аларга һәрвакытта да рәхмәт канатларыгызны җәегез дип. Аннан соң инде әйтә, якын кардәшләргә, туганнарыгызга, туганнарыгызга изгелек кылыгыз. Туганнар белән аразын өзмәгез, җепне өзмәгез. Әйе, кем туганнар белән араны өзә, Аллаһ Тәгалә мин дә аның белән араны өзәм, ди. Аннан соң әйтә, ятимнәргә, мескеннәргә. Аларга да изгелек кылыгыз. Изгелек кылу нәрсә? Аларга булышу, аларның күңелен күтәрү. Аларга төрле хәлдә кардәш булган күршеләргә һәм кардәш булмаган күршеләргә дә. Карагыз монда. Кардәш булган күрше ул мөселман, ул синең бәлкем туган да булырга мөмкин, әмма монда сүз бара мөселман һәм мөселман булмаган күршеләргә дә изгелек кыл ди. Кяфер булса да ул синең күршең, аның хакы бар. Аның белән яхшы мөнәсәбәттә бул ди. Һәм менә шулай ук сәфәрдә, сәфәр, сәфәрдә булучыларга, үзегезгә кунак булып килгән юлчыларга, хезмәтче колларыгызга изгелек итегез, ди. Карагыз инде, ничек итеп әйтелә шушы аять кәримәдә. Иң беренче Аллаһ Тәгалә үзен әйтте, аннан соң әти-әниләр, аннары туганнар диләр, күршеләр, юлчылар, хәтта колларыгыз булса, хезмәтчеләрегез булса, алар белән дә яхшы мөгамәләдә булыгыз. Аннан соң Аллаһ Тәгалә тәкәбберләрне мактанучыны албат, әлбәттә, Аллаһ Тәгалә сөйми. Әлбәттә, шулай җәмәгать. Кем тәкәбберләнә, кем Аллаһ юлыннан чыга, кем Аллаһ кушкан гамәлләрне эшләми, кем Аллаһ Тәгалә кушкан җирләргә үзеннән өлеш чыгармый, әлбәттә, Аллаһ Тәгалә андыйларны сөйми. Бу тәкәбберлеккә керә дигән сүз. Бу тәкәбберләнү, минеке, мин таптым. Югыйсә, бөтенесен дә бирүче Аллаһ. Безне булдыручы да, җанны бирүче дә, дөньяны бар итүче дә, бөтен хозурлыкны, матурлыкны бар итүче дә, байлыгын да, ризыгын да, бөтенесен дә Аллаһ Тәгалә биргән. Без сәбәпче генә, Аллаһ Тәгалә биргән әйберләр белән акылыбызны, әйе, тәнебезне кушып, шушы әйберләрне табабыз гына. Булмаган әйберне берсен дә табып булмый. Чөнки Аллаһ Тәгалә бөтенесен дә әзерләп куйган безләр өчен. Әй, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм юкка гына күршесе ач булганда тук булган кеше бездән түгел ди. Күршесе ач булып, үзе тук булып йоклаган кешене аңламыйм ди тагын бер хәдисендә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Ә монысында әйтә, күршесе ач була торып, үзе тук булган кеше бездән түгел, мөселман түгел ди. Менә күршенең хакы. Икенче бер хәдистә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Сез, ди, үзегезнең пешкән ашыгызның исе белән дә хәтта күршегезне җәфаламагыз, ди. Бу ни дигән сүз? Инде ризыгың бар икән, син нидер бер нәрсә әзерләдең икән, ә иң беренче кертеп бир күршеңә. Ул шулай иде, безнең әби-бабайлар шулай, шулай үстерделәр. Без аны хәтерлибез, монда күпләр беләме? Бүген андый хәл бик сирәк кабатлана җәмәгать. Инде нәрсә булса да әзерләнде икән, ике як күршегә җибәрәдер инде. Нәрсә генә пешерсәң. Әй, менә бит хәдис бар. Шуңа күрә бабайларыбыз, әбиләребез бу юлда тугры булдылар. Күрше хакын сакладылар. Шуңа күрә бездән дә соралачак җәмәгать. Бу хаклар барсы да. Шуңа күршеләребез белән, әлбәттә, инде яхшы мөгамәләдә булыйк. Чөнки бу шул ук мохтаҗ булган кешеләргә булышу Аллаһ Тәгалә бит биргән байлык. Әй, безгә Аллаһ Тәгалә вакытлыча биргән байлык. Әй, кемгәдер Аллаһ Тәгалә байлыгын биргән, кемгәдер сәламәтлеген биргән, кемнәндер алган. Бу барысы барыбыз өчен дә сынау. Теге мескен фәкыйрь кеше өчен дә сынау. Безнең өчен дә сынау. Әйе, Корбан чалу, мөхтәрәм җәмәгать, әлбәттә, кешеләр арасында аермалыкны йомшарта, аларны бер, безләрне берләштерә, кардәшлек, дуслык җепләрен ныгытуга китерә, чөнки бәйрәм көннәрендә мөселманнар якыннарына ныгытуга бар, бар бөтен кешегә дә яхшылык эшләргә тырышалар. Изге гамәлләр белән ярдәм итәргә омтылалар, корбан итләрен тараталар. Инде бу көннәр һәр мөселман өендә кунакчылык, әйе, һәрбер бәйрәм безнең кунакчылык белән бара, җәмәгать. Ул яктан татар милләте инде ул бик кунакчыл, табыннары бик мул. Шушы бәйрәм көннәрендә, әлбәттә инде, бөтен якыннарыбызны, кардәшләребезне бер кат искә алыйк. Шушы булган корбан итләре белән аларны да инде чакырыйк, кунакларга, ашларга чакырыйк, мәҗлесләргә чакырыйк. Әйе, якыннарыбызны, туганнарыбызны, әтиләребезне, әниләребезне, барча туганнарыбызны барлыйк. Әйе, аларны шатландырыйк. Һәм бары да бигрәк мөселман гаетләре шатлык һәм куаныч һәм бәхет хисләре тудырсын өчен бу көннәрдә, әлбәттә, без балаларыбызны ныграк искә төшерергә тиешбездер. Шушы гает көннәрендә алар да аңласыннар, алар да гает нәрсә икәнен белсеннәр, аларга гаетне нәрсә икәнен аңлатыйк, аларга төрле дәрәҗәдә бүләкләр бирик, татлы ризыклар бирик. Алар аңласыннар, алар сөенсеннәр, гаетне көтеп тора торган булсыннар. Әйе, шуннан чыгып менә без дә инде, әлхәмдүлилләһ, хәзер соңгы елларны, әйе, менә шушы гает көннәрендә шушы мәчет тирәсендә балалар өчен шунда гает бәйрәме үткәрәбез. Шулай бит. Әйе, шушы балалар күреп калсыннар. Алар һәм, әйе, төрле чаралар аша булса да, әйе, күрсеннәр, белсеннәр, аңласыннар һәм мәчеткә тартылсыннар. Аллаһ тарасыннар, әйе, безнең бәйрәмнәребезне тарасыннар, нинди бәйрәм икәнен аңласыннар. Әйе, шушы бәйрәмнәр нинди шатлык, нинди куаныч алып килгәнен аңласыннар. Шуңа күрә үзебезнең балаларыбызга менә бу гает көннәрендә, әлбәттә, бүләкләр бирик, җәмәгать. Без әллә кайчан, әллә нинди бүләкләр өләшәбез бер-беребезгә, шулай бит? Әмма гает көннәрендә менә бер зур форсат, шушы эшне эшлибез икән, әйе, һәрберсе изгелектән китә, хәтта үзеңнең балаңа биргән әйбер дә. Әйе, ансына да әҗерен алачакбыз, иншалла. Әйе, аларны шатландыру. Әйе, менә Аллаһ насыйп итсә, без быел, быел да үткәрәбез, инде быел безнең күреп торабыз, бүген гает тә, бүген гыйлем көне дә, бүген беренче сентябрь, бүген укулар башлана. Әйе, безнең бик күп, әйтергә кирәк, бәйрәмнәр менә шул көннәрне туры килде, Республика көне дә үтеп китте, әйе, шәһәр көне дә үтеп китте, әлхәмдүлилләһ, бик гына тыныч кына. Бүген менә гает, гаетебез өч көн дәвам итә әле. Бүген шулай ук гыйлем көне, бүген балаларыбыз мәктәпкә китәләр, әйе. Шуңа күрә шушы форсатта инде бүген тыгыз булганлыктан, без бүген бәйрәмне үткәрмибез балалар белән. Ә үткәрәбез, Аллаһ насыйп итсә, шунда исегездә калдырыгыз. Әйе, өче көнне яки якшәмбе көнне. Бу гаетнең соңгы көне сәгать бердән дүрткә тиклем. Өч сәгать монда балалар өчен бәйрәм булачак. Монда батутлар, төрле шундый уеннар, бүләкләр, әйе, конкурслар, анда ризыклар төрле-төрле. Алар бөтенесе балалар өчен бушлай булачак, Аллаһ насыйп итсә. Әйе, монда килеп уйнасыннар. Монда теге әйтмибез, бөтенесен дә чакырабыз. Әлбәттә, иң беренче үзебезнекеләр инде, мөселманнар, әмма монда мөселманнар гына түгел, монда якын тирәдә булган балалар, алар да, алар да керә, алар да уйный, алар да сикерә шунда, алар да йөри. Аннан соңыннан киткәндә, әле безнекеләргә караганда килеп, башларын ия-ия спасибо дип китәләр. Шуңа күрә алар да күрсеннәр безнең динебезнең нинди дин икәнен. Бер хәдисендә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, әй, мондый сүзләр китерелә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм, Саран кешеләрдән иң начары, моны эшләргә тиеш булып та корбан чалмаучылар. Сараннарның да сараны. Әй, моның мөмкинлеге бар. Әй, Үзенең өстендә була торып та, корбан эшләнмәгән. Андый кешеләр бүген дә бар. Әллә ничә чак корбан чалырга мөмкинлекләре бар. Берне түгел, икене түгел, унны да, унбишне дә, аннан да күбрәк. Әмма үз гомерендә бер, бер корбан чалмаган кеше дә бар. Шул ук вакытта үзен мөселман дип әйтәсең. Ә шуңа күрә дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә әйтә, Иң начарлары, сараннарның да иң сараны, иң начары, ди. Үзенең өстендә булган гамәлне эшләмәгәне, ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә үзе корбан көннәрендә ике корбан чала торган булган. Аның Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең бик күп чалган корбаннары туры бар. Анда бер хәдистә килә 50, берсендә 70, берсендә 100 дөя дип тә, әмма инде күп вакытта әйтә торган, әйтелгән. Ике корбан чала торган булган, берсе үзенә, берсе өммәткә дип. Берсе кешеләр өчен дип. Шуңа күрә җитәрлек байлык булган мөселманнар тагын да күбрәк савап алырга теләсәләр, әлбәттә инде, берме, икеме, әйе, күпме мөмкинлекләре бар, шулкадәр корбан чалсалар, әйе, аның әҗере үзләрендә. Бер өчен күпмедер алсалар, ике өчен тагын да күбрәк алыр, өч өчен тагын да күбрәк алырлар. Аны әле шулай иттереп тагын дөрес итеп урыннарына да урнаштырса, тагын да күбрәк булачак. Чөнки һәрбер кешегә кулына кергәннән соң әҗер киләчәк. Әйе, тиеш кешеләргә кергәннән соң. Инде Корбан гаетенең тарихына да тукталып китик, исебезгә төшереп. Ул инде бөек пәйгамбәребез, Аллаһның дусты Ибраһим галәйһиссәлам һәм аның улы Исмәгыйль галәйһиссәлам белән бәйле, бу ике пәйгамбәр белән. Аллаһ Тәгалә Ибраһим, Ибраһим пәйгамбәргә, әйе, кеше күтәрә алмас бик зур сынауны бирде. Аллаһ сакласын, җәмәгать. Әйе, шундый зур сынауны, әйе, кеше үтәргә. Әйе, малы белән түгел. Әйе, бер кап, капчык алтын бир, яки 100 сыерны биргән булса, бер шиксез бирер иде шулай дип. Әмма мал белән түгел, баласы белән сынады. Әйе, көтеп алган баласын инде 90 яшькә җиткәндә Аллаһтан сорап, бала килгәннән соң, бала туганнан соң, шушы балаңны миңа корбан ит, аны чал дигән. әмер килде Ибраһим галәйһиссәламгә. Әйе, бу да Аллаһның бер зур сынавы иде пәйгамбәребез өчен. Әмма Ибраһим галәйһиссәлам үзенең ныклыгын күрсәтте, үзенең бирелгәнлеген. Аллаһының ничек яратканын, Аллаһының ничек сүзен өстен куйганын күрсәтте, үзенең баласын чалырга әзер итте. Һәм аны улы Исмәгыйльгә дә әйтте, баласына әзерлеген күрсәтте. Йә әтием, диде, Аллаһ нәрсә кушкан булса, шуны эшлә, мине сабыр итүчеләрдән табырсың, диде. Мин сабыр итәрмен, чалырга кушкан икән, чал, диде. Баласы да. Һәм инде Ибраһим галәйһиссәлам, әлбәттә инде, чалырга әзер булганын күргәннән соң, инде Аллаһ Тәгаләдән ишетелде, Йә Ибраһим, Инде төшеңдә күргән безнең әмерне тасдыйк кылдың, үтәгән хөкемдә булдың, диде. Әнә шулай үзебезгә итагать иткән яхшы мөэминнәрне изге җәзалар белән нигъмәтлибез дигән аяте кәримә килде. Яки ул урынына Аллаһ Сүбхәнә Тәгалә шушы сынауны тиешле дәрәҗә, бөек дәрәдә үткән өчен Аллаһ Тәгалә аңа Җәбраил фәрештә аша сарыкны җибәрде, бәрәнне җибәрде. Һәм инде Ибраһим галәйһиссәлам, әйе, шатлана-шатлана Аллаһка тәкбирләр әйтеп, Аллаһка шөкер итеп, әйе, шушы бәрәнне чалды, шушы сарыкны чалды. Һәм инде шушыннан безгә менә шушы гамәл кереп калды. Әйе, шушы Корбан бәйрәме булып барды. Аллаһ Тәгалә шушының белән күрсәтә бәндә каны кирәк түгеллеген. Бәндә бәндәнекен коя бу. Аллаһка кирәк түгел. Сарык та кирәк түгел, аның каны да кирәк түгел, ите дә кирәк түгел, бәндә каны да кирәк түгел, бала каны да кирәк түгел. Әй, шушының белән Аллаһ Тәгалә күрсәтте. Миңа шөкер итеп, мине зекер итеп менә корбан чалыгыз, диде. Чөнки маллар дөнья йөзенә җибәрелгән, әй, безнең өчен, кешеләр өчен. Нинди генә хайванны күрсәк тә, әй, кайсына утырып бирә, кайсына нәрсә бирә, кайсын суеп ашыйбыз. Аллаһ Тәгалә аларны безгә, безләргә файдалану өчен бирде. Корбан чалу гыйбадәтнең бер төре һәм аны билгесез вакытта кичектерү дөрес түгел. Мисал өчен, кайберәүләр намазны, уразаны, әй, пенсиягә чыгып үти башлармын, баегач корбан чалырмын дип әйтәләр һәм башка-башка төрле, киләсе елга чалырмын, аннан соң дип. Әй, бу, әлбәттә, дөрес түгел, җәмәгать, чөнки бер нәрсәне дә соңга калдырырга ярамый, чөнки соңыннан без яшибезме, юкмы, әй, биш минутта нәрсә буласын беребез дә белмибез. Шуңа күрә аның көне бүген, хәзер. Һәрберсенең. Бик тәкъвалы бер кеше, Хәсән әл-Басри, әйтә торган булган, көн киткәндә синең дә бер өлешең китә, дип. Ул шулай җәмәгать. Һәрбер көн китә. Синең бер өлешең китә аның белән. Син эшләсәң дә китә, эшләмәсәң дә китә. Изгелек кылсаң да китә, кылмасаң да китә. Кеше нинди шартларда гына булмасын, нәрсә белән генә шөгыльләнмәсен, аның бу гыйбадәтенә зыян китерергә тиеш түгел. Эш, гаилә, балалар, кешенең яше дә гыйбадәткә комачауларга тиеш түгел. Без төрле сәбәпләр табабыз кайвакытта, шулай бит. Менә бүген, әлхәмдүлилләһ, бик күп халык җыелган, шулай бит. Аста да, өстә дә, урамда да. Әйе, әле күпләре чыннан да менә әле намазларга йөреп бетмиләр, намазларга әле басмаганнар. Шуңа күрә дә инде кайбер чакта без үзебез сәбәп табабыз. Әле эшем бар, әле мәшәкатем бар, әле балаларым бар, әле йортым кирәк, әле тегесе кирәк, әле берсе кирәк дип. Алар берсе дә җәмәгать ни була алмый, сәбәп була алмый. Габәдәт, гыйбадәт кылуга комачауларга тиеш түгел. Чөнки Аллаһ Тәгалә эшләүчеләргә гыйбадәт кылмаска ярый дигән сүзне әйттеме? Юк. Эшләүчеләргә гыйбадәт кылмасаң да ярый дигән сүз юк бит. Бөтенесенә дә. Һәм инде Коръәни Кәримдә дә әйтә, янә белегез, малларыгыз һәм балаларыгыз фетнәдер, ди. Фетнә, малларыгыз фетнә сезнең өчен, ди. Әй, маллар, мал артында йөргәндә, Мал куып йөргәндә, мал эзләп йөргәндә, ахирәт онытыла, киләчәк онытыла. Балаларым, балаларым дип йөргәндә, аларга дөрес тәрбия бирмәгәндә, шулай ук сезнең ише фетнә, ди. Һәм инде Аллаһ юлында булганнарга Аллаһ хозурында олуг нигъмәтләр бар дип Аллаһ Тәгалә исебезгә төшерә. Кем Аллаһ юлында, кем малын да таба, өлешен дә чыгара, балаларын да карый, балаларын да тәрбияли. Әйе, шуңа күрә дә Аллаһ юлына тотыгыз, ди, вә балаларыгызны дини тәрбия бирегез, ди. Әйе, инде Аллаһ Тәгалә бирде икән мал безгә, без аннан өлеш тә чыгарырга тиешбез, чөнки Аллаһ Тәгалә бер көнне аны шул тәрбияне бирергә кирәк. Аннан соң инде уфтанып йөрмәскә, каян килеп чыкты бу балалар дип. Чөнки аның асылында үзебез дөрес тәрбия бирмәгән, вакытында тәрбия бирмәгән. Һәм инде менә бу сүзләр турында, әлбәттә, уйланыйк, кардәшләрем. Әйе, намазга, гыйбадәткә омтылуга охшый. Чөнки без азанның сүзләрен беләбез. Хәйя галәс-сәлах, хәйя галәл-фәлах. Хәйя галәс-сәлах, намазга ашыгыгыз. Хәйя галәл-фәлах, котылуга ашыгыгыз. Ут газабыннан котылырга, тәмугтан котылырга ашыгыгыз, дип азан сүзләре безгә әйтә. Шуңа күрә без киләбез дә инде мәчеткә, шушы сүзләрне ишетеп тә. Ураза гаете дә, Корбан гаете намазлары да бу намазларның кылынуы вәҗиб булуына карамастан, мәчетләребезнең бүгенге көндә тулуы, әлбәттә, сөендерә. Әмма көндәлек биш намазның хөкеме фарыз. Менә бу гает намазларының хөкеме вәҗиб, тиеш, ә фарыз катгый тиеш Аллаһтан сүзендә. Катгый тиеш. Намаз бишнең берсе шулай бит. Инде мәзһәбебезнең имамы Әбү Хәнифә фарыз ваҗибтан күк җирдән аерылган кебек аерыла ди. Фарыз ваҗибтән. Ваҗиб та тиеш, әмма күк җирдән аерылган кебек аерыла ди. Инде башка сүзләр белән әйткәндә, көндә укыла торган биш вакыт намаз гает намазларыннан күпкә өстен. Шуңа күрә менә без көндәлек намазда менә шулай булырга тиеш. Җомгаларда, ну инде әлхәмдүлилләһ, һәр җомгаларда инде мәчетләргә була, кайбер мәчетләргә сыймыйбыз да, әмма көндәлек намазда да шулай булса, иншаллаһ, тагын да хәерле булачак. Инде шуңа күрә дә һәрберебезне дә җәмәгать инде намазларга чакылдырабыз. Җомга намазларына чакырабыз, көндәлек намазларга чакырабыз, чөнки гомер тиз уза, әнә намаз кыямәт көнендә иң беренче соралачак гамәлләрнең берсе, намаз укыдыңмы дип сораячаклар. Инде корбан көннәрендә корбан кемнәр өчен, кемнәр чалырга тиеш, бу сорауны да безгә күп бирәләр, шуңа күрә аны тагын да искә төшереп үтик. Корбан чалучы, әлбәттә инде, мөселман булырга тиеш, иң беренчесе. Мөселман. Үз акылында булырга тиеш, акыллы кеше булырга тиеш дип әйтәбез. Дивана кеше инде чалмый, аның өстендә юк. Балигъ булырга тиеш, яки җенси өлгергән булырга тиеш. Ирекле булырга тиеш. Ирекле ул кол да түгел һәм төрмәдә дә түгел. Сәфәрдә булмаска тиеш. Сәфәрченең өстендә тормый. Һәм инде нисаб күләмендә мал-мөлкәткә ия булырга, мөмкинлеге булырга тиеш дип әйтәбез, шулай бит? Бүгенгесе көндә мөмкинлек инде билгеләнгән, аны җыл да без әйтеп барабыз, һәрбер җылның үзенең нисабы бар. Менә шушы зәкяткә дә һәм корбан чалу өчен дә без аны инде әйттек, бу менә шушы корбан гаете көннәрендә, шушы өч көндә инде хаҗәте асриясенә яки артык 20 мең сум акчасы булган кеше өстендә корбан чалу ваҗиб булып тора. Менә бу инде кайбер чакта кешеләр сорыйлар, мин тиешме, тиеш түгелме? Һәрбер кеше үзе бәяли, үзе карый. Әйе, теге артык 20 мең акчасы бар икән, менә көн кирәгенә тотылмый торган. Аңа ваҗиб була, аңа тиеш була. Корбан артына чалу ничек, кайда башкарыла дисәң, Корбан гаетенең беренче көнендә чалына, әлбәттә инде, өч көнендә чалына. Инде беренче көнне чалабыз, шуңа күрә без дә әйтәбез һәм чакырабыз. Әйе, без беренче көнне чалабыз, икенче көнне чалабыз һәм өченче көнне ахшам намазына. Ахшамнан соң инде корбан корбанлыктан китми өченче көнне. Чөнки безнең бәйрәмебез дә өч көн һәм корбанны да өч көн буе чалабыз. Ә инде беренче көнне без, менә дөрес булсын, аңлагыз бер әйберне, әйе, гает намазы укылганнан соң без чалырга тиешбез. Ә инде гает намазы укылмый торган авыллар бар икән, бар андый җирләрдә. Әгәр дә анда гает намазы укылмый икән, алар инде таң аткач та чала башлыйлар. Һәм инде шулай ук хаҗда да инде анда намазны көтеп тормыйлар, анда таң ату белән чала башлыйлар. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм хәдистә әйткән, Бүген, ягъни гает көнне, безнең беренче эшебез, ул гает намазы уку, аннан соң корбан чалу. Әйе, моннан күренә инде шулай бит. Гает укымыйча корбан чалырга ярамый. Безнең җирлектә. Моны үтәүчеләр сөннәтен тоткан буладыр. Ә инде әйттек, кемдер менә намаздан иртәрәк чалса, үз гаиләсенә бирелгән гади ит булып саналачак, әгәр дә намаздан иртә чалсалар. Без аны инде әйтәбез, менә хәзер Сидоровкада анда инде кешеләр нитәләрдер инде, анда ярсый башлыйлар, алар инде сәгать дүрттән, биштән җыелалар. Әйе, сатучылары да, алучылары да. Әйе, әйтеп торасың юк инде һаман да менә. Дөрес булмый җәмәгать. Корбаныбыз корбаннан китми дип тора. Юк, һаман да. Ирек бирсәң, шунда кереп чала башлый. Ну, корбан булмый бит ул, җәмәгать. Гади ит кенә бу. Иттә бит изгелек юк. Әлбәттә, корбан итендә шифа бар. Аны бөтенебез дә белә, шулай бит. Ул аерыла башка, башка корбаннардан да, башка вакытта чалган иттән дә. Төнлә инде корбан чалу мәкруһ дип санала. Ә кеше гөнаһ, чөнки караңгыда кеше хата эшләргә мөмкин. Ә инде яхшы итеп яктыртылган урын булса, хәтта төнлә дә чалырга мөмкин. Яхшы итеп яктыртылган урын булса. Корбан чала белүче инде, әйдә, корбан чала торган кеше үзе эшләсә, әлбәттә, хәерле. Башка мөселманга да йөкли ала. Инде динсезләргә һәм мәҗүсиләргә корбан чалу тыела. Корбан, корбанга китерелгән хайван чалкаламас өчен сак булырга кирәк. Пычак үткен булырга тиеш, хайванның башы кыйблага каратып, сул як сыртына яткызу яхшы. Бисмиллаһи Аллаһу әкбәр сүзләрен әйтеп, хайванның бугазын, сулыш юлын һәм муенындагы кан тамыры, өч тамырны берьюлы кисү иң хәерле санала. Шул вакытта дөрес чалу табыла. Хайванның җаны тәненнән аерылганчы, башын кисә яки тиресен туный башларга кирәк. Моны белергә кирәк. Корбан чалганда бисмиллаһ кенә дип әйтү түгел, ә бисмиллаһи Аллаһу әкбәр дип әйтү кирәк. Корбан чалучы кеше аңлы рәвештә бисмиллаһи Аллаһу әкбәр дип әйтмәсә, бу хайванның ите хәрәмгә әйләнә. Аңлашылдымы? Аңлы рәвештә. Әгәр дә онытылса, гафу ителә. Онытылып китсә. Һәрвакыт әйтә, онытылып китә, кайчаклар белән шулай. Исендә, әмма онытылып китте. Ул гафу ителә ди. Әмма инде үз белдеге белән әйтмәсә, ул вакытта инде ул хәрәм ит була. Инде корбан итеп кешеләргә таратырга яисә үзеңә калдырырга була. Аны инде өч өлешкә бүлсәң хәерлерәк. Бер өлешен туганнарга һәм дусларга таратырга, икенчесе фәкыйрьләргә өләшергә, ә инде өченче өченче өлешен үзеңә калдыру хәерле санала. Корбан итү чалынган хайванның итен һәм тиресен сатарга яки ит чабучыларга түләү өчен куллану мәкруһ, киңәш ителми. Тирен үз кулыңа, үзеңә куллансаң була, шулай ук мохтаҗларга яисә хәйрия оешмаларына тапшырырга мөмкин. Ул бүген инде тиренең кыйммәте калмады. Бүген тирене эшләтергә белмиләр. Ә күп вакытта инде эшләтәсе калмагач, онытып куялар. Бүген тире белән маташасы килми беркемнең дә. Ә югыйсә тире кайчандыр бик кыйммәтле бер чимал иде. Шулай ук мөселман булмаганнарга тагын корбан итен күчтәнәч итеп бирергә мөмкин. Гает намазында хәзер янәшәдә төрле шәһәр кыйтгаларына килгән мөселманнар һәм тышкы кыяфәтләребез, телләребез дә, тәннәребез дә төсе төрле булуга карамастан, безләрне бөтенебезне дә бер нәрсә берләштерә, ислам. Бер-беребезгә сәлам җиткерәбез. Әлхәмдүлилләһ, менә монда да мин күрәм, төрле милләттә булган кардәшләребез, иншаАллаһ. Әйе, һәм Аллаһка бергәләшеп гыйбадәт кылабыз. Әйе, Ислам, әлбәттә, безнең йөрәкләрне берләштерә, әйе, мөселманнарны кардәш итә. Раббыбыз шушы көндә ихластан дога кылырга, корбан китерергә, рухи тынычлык алып, Аның мәрхәмәтенә ирешергә насыйп итсә иде. Аллаһ Тәгалә безгә бәхет, сәламәтлек, илебезгә, шәһәребезгә, республикабызга тынычлык, иминлек, муллык теләп калабыз. Аллаһ Тәгалә чын, чын Иминлек, чын тынычлык насыйп әйләсә иде. Әйе, без аны һәрвакыт дога кылабыз, әйе. Нинди генә бәйрәм булсынмы, нинди генә чара булсынмы, һәр көнне, һәр намазда, әйе, Аллаһтан сорыйбыз, Аллаһ Тәгалә безләргә тынычлык, иминлек насыйп әйләсен дип. Әйе, бәләкәй генә бер, юк кына бер әйбер фетнә чыгып, аннан соң инде, җәмәгать, Әй, арабыздагы туганлык та картаячак, башкасы һәм башка. Шуңа күрә Аллаһ сакласын, әй, шушы тынычлыкта яшәвебездән бүген, әлхәмдүлилләһ, бөтен нәрсәбез бар, бөтен мөмкинлекләр бар. Карагыз, күпме кеше, әй, намазга килгән, әй, хәзер корбан чалырга китәбез, ураза тотабыз рәхәтләнеп, беркем беркемгә, әй, комачауламый. Шәһәр башлыклары, президентыбыз намазда катнаша, шәһәр башлыклары безнең белән килеп намазларда катнашалар. Аллага шөкер, җәмәгать. Алга барабыз, әлхәмдүлилләһ, моңа күрә бер дә уфтанырлык хәлебез юк. Инша Аллаһ, Аллаһ Тәгаләдән муллык сорыйк, Аллаһ Тәгалә иминлек сорыйк. Инде Аллаһ Тәгаләнең әмерен үтик, корбаннарыбызны чалыйк, инша Аллаһ, чөнки корбан чалу инде Аллаһының ризалыгына да ирешү һәм гөнаһларыбыздан да пакьлануга китерә торган бер гамәл дә. Чөнки Пәйгамбәр Пәйгамбәр саллаллаһу әйтә, сезнең чалган корбаннарыгызның беренче тамчысы, тамчы каны җиргә төшкәнче, ди, ихластан булганда Аллаһ Тәгалә сезнең гөнаһларыгызны юк итә, ди. Аллаһ кабул итсен. да, менә барча кунакларыбыз да Президентыбызны каршыларга килделәр. 20 минут, 30 минутта президентыбыз безнең шәһәребезгә килә, әлхәмдүлилләһ. Ул инде Казанда гаетта катнашты. Булды. Хәзер инде безнең 35 нче, 36 нчы комплекста бик зур бер мәктәп ачыла. Бик яңа, шундый яңа таләпләр белән эшләнгән. Монда инде хәзер килеп, президент шушы чарада катнашачак. Инде, мөхтәрәм җәмәгать, хәзер без намазга